Selam малайлар һәм кызлар. Татар музыкаль авангардының 56-нчы чыгарылышы эфирда. Бу атна республикабыз өчен шактый күңелле вакыйгалар белән истә калыр. Казаныбызда универсиада уеннары дәвам итә. Башкалабыз чит илдән килгән кунаклар белән тулы. Алар уеннарны карау белән беррәттән Казаныбыз белән хозурланып та йөриләр. Менә шушы тарихи вакыйгалар белән тулган атнада җырчыларыбыз тормышында ниндирәк яңалыклар җыелган икән соң? Мин аларны хәзер үк сезгә тәкъдим итәм. Бүгенге тапшыруда җырчы Сылу Русское радиода диджей булып эшли башлаган. Рая Сасыйков дусларын Пирамида күңел ачу залында җыйды. Мәликә яңа фильмда спецназ агенты ролен уйнаган. Габделфат Сафин коттеджлар бистәсен төзи башлаган. Җырчыларның социаль челтәрдәге битләренә күзәтү, кунак клип рубрикасы, ә үзебездә кунакта Д. Али Экшакур. Татар яшьләренә Сылу буларак таныш җырчы кыз Русское радиода диджей булып эшли башлаган. Мин анда очраклы гына барып эләктем. Телевизорда бер каналда радио диджейларына эш дигән игълан күрдем дә, бирелгән номер буенча шалтыраттым ди ул. Аңа тавышын яздырып җибәрергә кушканнар. Ул тиз генә студиягә барып, башына нәрсә килә, шуны тиз генә сөйләп яздырган да, e-mail аша җибәргән. Һәм нәтиҗәдә 2 кешене сайлап алганнар. Шул 2 кешенең берсе Сылу булган. Ул башта Маяк радиосы өчен һава торышын укыган. Ә хәзер инде 3 ай Русское радионың Казан бүлегендә стол заказов тапшыруын алып бара. Тиздән әле Маяк радиосында да яңалыклар укыячак икән. Ну, коллега, уңышлар сиңа. Дүшәмбе 8 июль көнне Рая Сасыйков үзенең дусларын Пирамида күңел ачу залына җыйды. Ни сәбәпле дисезме? Чөнки Раязга 30 яшь тулды. Җырчының туган көненә һәм яңа Тукта вакыт альбомының презентациясына бик күп дуслары, татар эстрадасы җырчылары, аны яратып тыңлаучылар, фанатлары җыелган иде. Юбилей кичәсендә кич буе яраткан җырлар, кайнар теләкләр яңгырады. Без дә Раязның үткән туган көне белән котлыйбыз һәм аңа яңадан яңа иҗат уңышлары телибез. Уңышлар сиңа, Раяз. Син мине яраткына булырмын сөекле кылым күзеңә карап кына мәхәббәтем шундый көчле кабул итеп ал әле серле гомер юлларында минем белән кал әле серле гомер юлларында минем белән кал әле. Тапшыруларыбызның берсендә җырчы Мәликә яңа фильмда төшә дип хәбәр иткән иде. Әлеге фильм турында тулырак мәгълүмат билгеле булды. Күптән түгел Үлем фәрештәсе Angel of Death дип аталган фильм төшерелеп беткән. Безнең Мәликәбез анда спецназ агенты ролен уйнаган. Фильмның режиссеры Баһадыр Юлдашев. Фильмны Сан-Диегода, Лос-Анджелеста һәм Үзбәкстанда төшергәннәр. Анда күп кенә Голливуд актерлары да төшкән. Алар арасында Люди в черном, Человек в железной маске фильмнарында уйнаган актер Арман Асанта да булган. Үлем фәрештәсе фильмы тиздән инде кинотеатрларда, прокатка да чыгачак ди. Димәк, Мәликәне яңа образда экраннарда күрәчәкбез дигән сүз. Түземсезлек белән көтәбез әлеге вакыйганы. Sensiz qolg'an
Соңгы вакытта халык зур шәһәрләрдән читтә торуны кулай күрә. Шул сәбәпле Казан һәм башка шәһәрләр янында коттедж бистәләре күбәйде. Җырчы һәм эшмәкәр Габделфәт Сайфин да бу бизнеска тотынып карарга булган. Ул Акшарлак дигән коттеджлар бистәсен төзи башлаган дип хәбәр итә Туйлар.ру сайты. Бистәнең капкалары бөтен кешегә дә ачык ди. Габделфәт Сайфин үзенә дә бер урын алып куйган инде. Иң матур җирдә, күл буенда. Әмма монда үзенә йорт салырга уйламый. Мөгаен бистә өчен файдалы берәр бина булыр ди. Очраштык, кавыштык, бик серле, ярату үзе бер мизгелеме. Күрдем дә үлдем дип юрау бар, нәкъ шулай таптым бит мин сине. Мин сине бирмәмен беркемгә, бирмәмен бер кайчан якларга. Кояшта җирдәме, айдамы, язылыр сөюем хатларда. Мин сине бирмәмен беркемгә, бирмәмен бер кайчан якларга. Кояшта җирдәме, айдамы, язылыр сөюем хатларда. Илназ Сафиуллин дуслары белән Универсиада футбол командасына запас уенчылар рәтенә кергән булса кирәк. Бик рәвешле китереп басканнар. Җырчылар Рәмилә һәм Рәзилә Батыровалар үткән гасырга кайткан булса кирәк. Игезәк сыңары Рәзиләнең контакт битендәге фотолары нәкъ менә шул турыда сөйли. Алар хәтта бик үкчәле туфлиләрен уңайлы чабатага алыштырырга булганнар. Җырчы Рәсим Фасыйховның контакт битен ватканнар. Шуңа күрә ул яңа биткә теркәлгән. Үзенең элеккеге битендә ул нәкъ шул турыда хәбәр итә һәм бөтен дусларын яңа битенә кушылырга чакыра. Бүтән төрле шикле сылтамаларга кирип йөрмә Рәсим. Монысын да вата күрмәсеннәр. Виртуаль гарәп илләреннән чын барлыкка, ягъни реалгә әйләнеп кайтты. Реалдә безнең кичкенә генә реклама, рекламадан соң кунакта Д. Али X Шакур. Д. Али X Шакур, Амирхан X Алмаз. Тагын кытаган ничегрәк эндәшергә була сиңа. Исәнме? Килгәнең өчен бик зур рәхмәт. Хаман X та X синең, Син һәм яртасың бугай шулай исемнәрне. Бу популяр сорау түгел, әлбәттә, популяр сорау түгел, ләкин башлык әле без шушы инде синең башыңны катырган сорауларда. Кайдан китте син шундый исемнәрне үзгәртүгә теләк, көчле теләк. Исәнмесез, беренчедән исәнмесез. Сорау еш кына яңгырый. Моңа карата әгәр дә ки иҗадыма кагышлы сорау булса, бу әлбәттә яңа персонажлар. Бу үз-үзең белән ниндидер ярыш, үз-үзең белән конкуренция. Шуңа күрә башта Шакур иде, аннары Шакур Али иде, хәзер инде Дали. Даллас Али, шул Дали. Кыскартылган Дали. Амирхан. Амирхан инде ул тормышта бераз гына шундый авырак моментлар булып чыккач, мәчеткә барып икенче исем алдым. Мәчеттә инде мулла кушкан исем бу хәзер. Әлбәттә. Паспорт? Паспорт юшылап калды. Паспорт кредитлар нема? Паспорт кәгазь генә бит. Паспорт кредитларны алабыз без алмаз дип алайса. Җәйгә килеп кердең. Менә бер яңалык килеп җитте миңа. Дөрес микән? Җәйгә Амирхан үзенең автомобилен парковкага куйган да хәзер җәяүләп йөри икән. Нәй, дөрес. Бу чыннан да шулай. Чыннан да шулай. Һәм моңа нәрсә сәбәп булды? Әллә машина ватылдымы? Әле күптән түгел генә алган машина. Әллә исә син машина бензинга арту сиңа шулай тәэсир иттеме? Юк, берүк. Монда финанс мәсьәләсе дә түгел, машина ватылу сәбәбе дә түгел. Монда бары тик универсиада вакытында җәяү йөрү. Димәк инде мин 10 елдан артык рульдә йөрим, шуңа күрә күп кенә нәрсәне кеше рульдә йөреп күреп өлгерми. Күп кенә кеше күзлекләр киеп тә күрергә өлгерми. Мин бөтен нәрсә күрергә. Димәк, универсиада алдына машинаны китеп куйдың. Парковкада. Кайчан алачаксың син машинаны? Универсиада беткәч. Рәхәтләнеп аннан соң йөрәячәксің. Менә булыр. Шәһәрдән кулагы. Юллар ачылгач, Әлбәттә. Юлларда хәзер бүкеләр андый нәрсә юк. Әмма дә ләкин җәяү йөрим. менә шуны әйтәләсең, диме? Машинага ияләнгәч, инде син 10 елдан артык машина дисең. Син төшкән юк бит инде аны, һаман. Түгендә барасы була, монда барасы була, һаман машина. Ничек кирәк ияләнергә? Җәяү йөрергәме? Әлбәттә, менә машинасыз
машинасызлыктан ничек чыктың сен? Менә мин булды шундый ара минем, машинасыз йөрдем. Бик авыр иде. Син ничек керәк? Юк, мен авыр түгел, мен үземә нәрсә әйтим, шорт куйдым шундый, җәяү йөрергә. Җәяү йөреп карыймы? Син ничек йөрисең? Менә син яраткан стилең йөрүне. Зур киң адамнар белән, әкрен генә. Мин бер кайда да чыкмыйм, бер кайдан. Матур гына күзлекләрне киеп. Мин үземне читтән күрә алмыйм, шуңа күрә, әлбәттә. Син бит күрдең каршы алганда мен ничек минем йөргәнемне. Юк, ну нормально. Барасы әзрәк кенә өйрәнеп алсаң була. Син безнең күздән караймы, та күздән ничек йөрим икән дип карап. Юк, мин гламур корбаны түгел. Кызга янда бик үтәргә яратмыйм. Мин гламур корбаны түгел, мин Әмирхан корбаны. Корбанов. Бу яңа хит, бу яңа трек. Менә шушы җәяү йөрүнең тагын нидер бер сәламәтлеккә кагылышы бармы икән? Мәгълүм бит безнең әле бик спортсмен малай. Спортсмен егет, бу күптән барыбыз да беләләр, күптән әйтәләр моның турында. Тагын менә җәяү йөрүне син нидер бер сәламәтлеккә дә файда дип карамыйсыңмы? Әлбәттә бар, әлбәттә файдасы бар. Бу инде урыс әйтмешли выносливостька карата, теге чыдамлыкка карата. Ничек дип әйтим? Чыдамлыкны ныгыта. Чыдамлыкны ныгытасыбыз килсә, җәяү йөрегез. Иң күпме ара үттең әле менә машинаны куйгачтың. Ни кадәр җәяү йөрисең? Күпме үттең менә? Бер туктаусыз 15 км ара. Бер туктаусыз 15 км ара җәяү. Ней? Ничек керәк хәлләр? Әйбәт. Килеп җиттем. Бүген безнең программага. Я бүген юк. Шуны әйтәсем килә минем. Спорт турында сөйләшә башлагачтым. Син спортның бик популяр дип әйтсәк, популяр ул, ләкин гадәти кеше шөгыльләнә алмаган спорт белән шөгыльләнәсең. Ул булса кикбоксинг. Менә мин хәзер барып кикбоксинг белән генә шөгыльләнә башлый алмыйм. Чөнки аның өчен нидер бер алдан әзерләүләр кирәк яки кичкенәдән кикбоксинг. Юкмы? Анда бер нәрсә кирәк түгел, һәр кеше төрле спорт төрләрен алганда, беренчедән башы белән барып җитәргә тиеш аның. Аңа. Димәк инде бу ниндидер юл, ниндидер тәҗрибә һәм шулай ук мин кичкенә чакта шөгыльләнгән идем карате белән. 20 елдан артык үткәч, менә кире кайттым. Димәк инде уй фикерләремне туплап, җыеп, ушыннан да менеке дип шулай. Кикбоксинг. Кикбоксингка килүең дә синең әлбәттә очраклы түгел. Тормышында бәлки очраганда шундый кешеләр, шундый танышлар. Яисә син кая керим әле, барыйм әле 15 км җәяү үттең дә, син кикбоксинг күзәгенә шаккадың да, мин сезгә керәсе килә, әйдәгез, хей. Яла, хей дисәң. Шал. Хей дисәң шал. Сау булыгыз. Әлбәттә, күптән түгел генә бер ел ярым «Бои по правилам ТНА» дигән проектка килеп эләктем мин. Һәм инде менә бу проект активтә уза торган. Чыннан да зур һәм көчле тәэсир ясады. Минем дә шулай шөгыльләнәсем килә. Син хәзер актив рәвештә шөгыльләнәсең кикбоксинг белән. Әнә өчен кикбоксинг кайсы? Син урамда берәр хулиганнар килеп бәйләнер дип куркасыңмы? Әлбәттә синең зур миссияң бармы? Бу әлбәттә һәр кеше үзе өчен ниндидер үзенчәлекле спорт түрен сайлый. Кемдер бодибилдинг, кемдер шахмат, кемдер штанга белән йөзү. Белмим, кемгә нәрсә. Штанга белән әйбәт спорт түрі. Озын дистанцияларга. Бу универсиаданың соңгы көннәрендә узачак. Теге кеше күрмәгәндә. Кеше күрмәгәндә. Һәм менә мин үзем өчен менә шундый рәкторын сайладым. Менә миңа якын күңелемә. Сиңа якын күңелгә. Хәзер инде иҗатка әйләнеп кайтыйк. Иҗатка әйләнеп кайтабыз һәм җырдагы синең инде күп кешеләрнең сиңа бирә торган соравын бирим әле. Бармы яңа җырлар, брат? Яшь килеп сорыйлар, менә бу бик урынлы сорау булыр минемчә. Җырлар бар. Кайсыларыдыр әзер, кайсыларыдыр әзерләнеп бара. Һәм инде күптән түгел генә монолог яздырдым. Монолог һәм универсиададан соң аңа видео төшерергә җыенабыз. Бу монолог шулай рэп формасындамы, әллә музыкага сөйләү генәме? Музыкага сөйләү әлбәттә. Бу монолог, бу аерым төр. Бу сәхнәдәге 10 елның, үткән 10 елның ноктасы. Бу ноктадан соң иҗатта яңа этап башлана. Син һаман эзләнүдә. Син һаман, бәлки син рок җырлый башларсың. Юк, рок җырлый. Басковлар белән бер рәттән попса.
Юк. Әлбәттә юк. Бу моңа моның сәбәбе бар. Сәбәп гади, минем теге слух дигән нәрсә юк. Мин җырлый белмим, мин ритм гына. Юк, хәзер син яңа этап дисең. Син алайсайды, аш әлеге серләрне ниндирәк образда. Хәзер син яңадан аңлавымча шушы яңа этап дисең. Баштан шумып, яңадан иҗат белән шөгыльләнергә исәп бар. Бу баштан шумып түгел, бу хобби. Әлбәттә, иҗат ул хобби булып кала. Һәм инде бу яңа җырлар, булачак яңа җырлар, алар бүтәнчәрәк уй-фикерләр дә булачак, уй-фикерләр белән булачак. Моңа зур гына тәэсир Таиландта булып, анда буддизм фәлсәфәсе белән танышып, дзен, дао фәлсәфәсе белән танышып, ниндидер үзгәрешләр барыбер булды, шуңа күрә үземдә сизәм, үземдә үзгәрешләрне, шуңа күрә җырларда да хәтта шагыла-шагалар. Аңлавымча алайса, тәэсир ясарга мөмкин гомумән геолокациядә. Син әйтик, Рәсәйдән күпме карарга Таиландка барып кайттың, һәм шундагы кайбер тәэсирләр синдә инде фикерләү образын да алыштырды аңлавымча, күпмедер күләмдә. Әлбәттә, кеше ватаныннан яки туган йортыннан кайда гына бармаса да, ничә генә адым ясаса да, барыбер ниндидер үзгәрешләр булырга тиеш кешедә. Кеше ниндидер информация тупларга тиеш. Һәм бу информация әлбәттә яңа информация булса, ул кешене үзгәртә барыбер, шуңа күрә. Бу инде бөтенләй бүтән дөньяга эләгеп, Менә шушы бүтән дөнья турында син төгәлрәк сөйләле. Таиланд, төгәлрәк әйтсәк Паттайя, шулаймы? Әлеге күркәм якларда безнең Әбри Хабриев булып кайткан иде. Ял итеп, син дә киттең. Үзең генә түгел, дуслар белән бардың син, даймы? Дуслар белән студия белән бардык. Ничегрәк сиңа Таиланд? Бу курорт, бу ил нидирәк тәэсирләр калдырды? Менә син ярый фикер үзгәрде дисең, иң беренче күзгә ташланган. Кешеләр әгәр дә ки ләззәт алмаса эшләгән эшләренә, алар аны эшләми. Бездә кеше эшкә мәҗбүри рәвештә бара. Үзен көчләп. Таиландта алай түгел. Эшлисе килми икән эшләми. Эшлисе килми икән, ул эшләми. Ул үзенә хуш килгән эшне таба да шуны эшли. Алар мәсәлән бетик, бу мәсьәлә белән ничектер заморачиваться итмиләрме соң шулайрак. Алар да шулай, бик матур табигать. Джунглиларга барып кайттык. Чыннан да моны күрергә кирәк, әлбәттә, ниндидер тәэсирен аңлатып булмый. Аны күрербез, син менә тагын күрергә исәп бармы Таиландка барырга? Әлбәттә, тагын барып кайтырга исәп бар. Анда берәр шулай нидер илһам алып текстлар язылмадымы ул якларда? Мин монологтан да язып бетердем. Монологтан да язылды. Язылып бетте. Язылып бетте. Монда языла башлаган монолог, монда язылып бетте. Бик күркәм. Икенче юлы баргачта миңа кадәр барсаң сәлам әйтерсең. Әлбәттә. Анда дусларга хәзер бер җитди сорау биреп карыйм әле. Чын иратлар еламы диләр. Шундый бер гыйбарә бар. Син ничек карыйсың? Чын иратлар елыймы? Бөтен кеше елый. Хәтта хайваннар елый. Хайваннар елый. Әлбәттә. Димәк, иратлар ират еласа, үзен-үзе мин ират түгел дип әйтергә тиеш түгел. Юк, монда бу әйтемдә мәгънәне, төп мәгънәне юллар арасында эзләргә кирәк. Әлбәттә, бу туп-туры мәгънәдә түгел. Чын иратлар иламы дигәндә түгел. Монда үзенең яшерен мәгънәсе бар аның. Бәлки яшырбыз әлеге яшерен мәгънәне. Безнең эксклюзив дигән рубрикада. Бездә татар сәхнәсенә ничектер шулай җайлашкан, бөтен нәрсәне ачып бирергә кирәк. Халык теге үзе шәйни белми, халыкка шәйнәп бирергә кирәк. Мин андый нәрсәне гомумән алганда яратмыйм. Менә теге поп җырларны алсаң да, менә шәйнәпме бирәләр дә. Аларыз YouTube кына җибәрә. Аны йотырга да кирәк түгел, үзе алып төшә алганда. Димәк, син үзегез аңла. Юк, әлбәттә, төп мәгънәне кеше үзе аңларга кирәк. Әгәр дә без ниндидер мәгънә эзли башламасак, ниндидер фәлсәфә эзли башламасак, бу кешенең деградациясе дигән нәрсә. Шуңа күрә соңгы арада менә җырларымда да мин полуфабрикат рәвешендә бирәм. Димәк, кеше инде аны үзе ачып, җылытыпмы яки пешереп бетерепме, үзе кулланырга тиеш. Бу күзлек миңа ошады. Бәлки бүләк итәрсең син миңа. Карагыз, менә халык бит уйлый. Кара. Хәзер әйтәм дисәң, халык бит уйлый. Әмирхан кикбоксингка йөри башлаган, нормаль гына тренировкалардан соң күзлек белән килгән дип, менә карагыз әле. Бер нинди яшерер сер юк. Барысы да әйбәт, күзлек бик һәйбәт. Күзлекне мин сиңа кире кайтарам.
Кайтармасаң сен тартып аласың, беләм мен аны. Мында сорауга жавап та керек булмады. Синең атрибутларың, менә еш күрәм сине күзлектә. Бу шулай ук синең алыштыргыс атрибутың бар, стилеңме бу, әллә сиңа шулай уңайлымы кеше янында? Бу музыкаль десантның беренче сәяхәтендә дип әйтик, кергән гадәт. Бу күзләрне кашырылмы бу? Бу күзләрне кашыру гына түгел, бу шуннан да сәхнәдән килгән гадәт. Сәхнәгә чыкканда мин хәтерем Нурлатта аэродром бар анда. Менә шунда бөтен халык җыелып, без сәхнәгә чыккач, сиңа кушылып, анда белмим күпме, 2000-3000 ярым булган кеше, алар синең белән бөтен җырларыңны кушылып җырладылар. Һәм сәхнәдән төшкәч, гримеркага кергәч, минем селкенер хәлем калмады. Димәк, халык энергияны тартып ала. Бу кешедән, әсәр битим, кешедән качып йөрүдә түгел, кешене ничектер мыскыллауда түгел, бу үз энергияңны саклау. Димәк, синеңчә кеше энергияны күздән алды. Ул күздән генә түгел, күз алдына китереп кара, менә мәсәлән, 2000 ярым кеше булса, бу 5000 күз дигән нәрсә. 5000 күз. Кемдә, анда плюс-минус кайберләрендә булыр. Энергетик вампирлар бар. Кеше гадәттәгечә сиңа сәхнәдә карарга килгәндә, ул әлбәттә үзенә ниндидер эмоциялар, энергетикаларны ала. Һәм бу энергетика синнән чыга. Шуңа күрә энергия барыбер тартылып чыга. Син сәхнәдән тышта, димәк, безнең көнкүрештә андый кешеләр бар өчен шуңа күрә күзлек киям дип әйтмәкче буласың аңа өчен. Юк, менә гадәти тормышта бу кояштан гына күзләрен саклау бар тик. Бар тик безнең студияда шулкадәр көчле кояш. Юк, монда Яктыра. Күрсәтегез. Бармы синең берәр талисман? Талисман дигән әйбер. Алайса менә энергетика дип киттек без. Син шундый фәлсәфи темаларга сөйләшә. Бармы синең тормышыңда талисман? Яисә Талисман юк. А Андый нәрсә юк. бәлки берәр ырым бардыр синдә. Сәхнәгә чыгыр алдына, кикбоксинг белән шөгыльләнә алдына пайдары. Берәр ырымың юкмы? Юк, арым юк. Мин һәр вакыттагыча бисмиллахны укыйм. Кайда гына барсам да, нишләсәм дә, уянганда, йокларга ятканда, бу Син дини кеше. Аңламыйча. минем дингә үзенчәлекле карашым. Бәлки һәр дини кешеләр мине тәнкыйтьләп чыгарлар яки әйтерләр, тик дин ул кешенең йөрәгендә һәм башында булырга тиеш, беренчедән. Бу мин күп кенә кешеләрне күргәнем бар, мәчеткә килеп намаз укыйлар, мәчеттән тыш нәрсә белән шөгыльләнгәнен әйтеп тормыйм. Бу аларның эшләре минем бу турыда сөйлисем килми. Шуңа күрә дин монда булырга тиеш, һәм монда булырга тиеш. Һәм дин эчендә өлгергә кирәк. Тир дип уйлыйм. Әлбәттә, Шулаймы? әлбәттә. Һәрбер нәрсә өчен өлгергә кирәк. Әйтеп киткәнемчә, юллар сине бер кашан барыбер китерәчәк. Һәрбер нәрсәгә юллар китерә сине. Монда әлбәттә өлгерү, монда сүз бар. Син шушы фәлсәфи темага сөйләшкәч менә булай дип җавап биреп кара әле. Хәзерге шушы көндә, шушы аралыкта үзеңнең кәефеңне нинди музыка белән ассоциациялыйсың? Нинди музыка шагылдырыр иде синең кәефеңне? Менә әлеге торышыңны, күңел торышы. Бу чыннан да бик авыр сорау, моңа нәрсә бит, мин меломан. Син меломан, мин шуңа күрә сорыйм. Гомумән алганда мин меломан, мин бөтен нәрсәне, бөтен музыка төрләрен дә тыңлыйм. Һәм минем бер кашандан ди теге менә минем кәефем яки күңелем менә шул җыр белән хәзер тәэсирләнә дип әйткәнем булмады. Мин сайын үзгәреп торырга мөмкин. Мин әйттем, менә плеер, син тыңлап килдең плеер. Җәяүләп килгәндә плеер тыңлап килдең. Нинди кирәк җырлар тыңларга өлгердең? Нинди куйдың плейлистыңа? Анда дабстептан башлап, дабстеп, классик музыка, татар җырлары, рэп музыка, рок музыка, бөтен нәрсә. Син айрым нидер, стильны айырып, Юк, приоритетта әлбәттә рэп тора. Рэп һәм менә соңгы араларда дабстепка тартылып ничектер киттем менә шулай. Алайса менә бай сорыйм әле сине. Бүгенге көндә татар рэпы шулай үз юнәлешен алды. Эшләүчеләр бар бик еш. Бик еш хәтта өлгермим аларның артынан күзәтергә, яңа исемнәр барлыкка килә. Алар үз даирәләр арасында таныла. Син күзәтәсеңме әле күренешне синнән килеп нидер хәйр-фатиха сорыйлармы әлеге яшьләр? Әлбәттә күзәтәм һәм яшьләр чыннан да теге җырлый башлаучы яшьләр җырларын социаль
шелтерләрдә миңа җибәреп, үзеңнең ниндидер тәнкыйтеңне әйтә алмыйсыңмы, үз уй фикереңне әйтә алмыйсыңмы дип сорыйлар. Әлбәттә бүгенге көндә Җидмин дигән төркем бар. Балташ егетләр. Балташ егетләре һәм күптән түгел генә алар белән сөйләштек һәм бергә җырлар яздырырга булдык. Шуннан да менә бу дәрәҗә минемчә. Җидмин синең өчен мөмкин. Әйе, бу хәтта мин анда бер паблик дигән яки группа дигән нәрсә бар татар рэпы турында. Җидминнең видеосын карагач, мин шундыйрак комментарий язып куйдым. Әгәр дә ки миннән сорасалар, татар рэпы бармы, аның киләчәге бармы дип, менә ул дип. Әлеге егетләр. Әйе. Бу егет Җидмин төркеме шулай ук ничектер бик проект бик борынгы бугай дип хәтерлим. Чөнки аның инде составлары алышып бетте дип хәтерлим. Мин аларны күзәткән юк. Шулаймы? Аларның бит Ялышмасам шулай. кызганыч. Безнең программа резин түгел. Шулай дип әйтергә яратам мин. Латекслы түгел. Һәм шунлыктан ниндидер программаның бер ахыры була безнең, әйме? Ахырын без Айваз, мин сине бүлдерим әле. Бүлдер әле. Бүлдердем, дәвам ит яхшы. Рәхмәт. Ниши сумкасы түләрсең. Юк, син кызганыч дидең дә битеңдә бер үк Кызганыч эмоция күрмәдем. Юк, безгә ярамый. Әгәр дә мин кызганыч дип йөземне күрсәтәм икән, аннан соң безнең программада рейтинг төшәчәк. Инде моңа ияләнгән без моңа беләсез телевидение мәктәбен үттек без. Шуңа күрә кызганыч дигәндә дә аның чиктер җиңел итеп әйтергә кирәк. Кызганыч. Кызганыч. Шулай гына. Әйе. Ахырына якынлаштык һәм ахырын ничектер безгә төпле фикерләр белән үтәргә кирәк. Әлбәттә төпле фикерне ишеткерсең син телекамераларга карап, нәрсәләр теләрсең безнең телевизорны яратып караучыларга һәм синең иҗатыңны сөйләшергә әлбәттә. Беренче чиратта. Дуслар, барыгызга да чын күңелдән бары тик позитивлык, уңышлы көннәр һәм инде дөрес һәм тирән фәлсәфәле музыка, сыйфатлы музыка. Андый музыка безнең ТМС каналында күп. Шуңа күрә карасыннар. Да, Алекс Шакур Амирхан безнең кунакта, бик зур рәхмәт сиңа. Вазовский. Синнән бер күзлек Яхшы, сөйләштек. сөйләштек. Белмим нидән башларга, елның ахырына җитеп, встречнылар дальний белән, декабрь үзәке, декабрь йөрәге, декабрь үзгәрә декада, selection Hugo Boss һәм Биделиш с Дона Карен, кабат кайдадыр, буран кочагында, горки ике йоклый, йокласын уятма, син эндәшмисең миңа, мин кагылмыйм сиңа, һәммә йөрәк тизрәк тибә, синең кайнар сулышыңнан елмай миңа. Елмаясың килмәсә дә, мин бушлыктан туеп беттем, кешеләрдән бер туктаусыз сораулардан булыш миңа нишләргә, мин нишләргә үзем белмим, шакып ябык ишекләргә, уят мине иртә белән, күрсәт яңа көн туганын, бир миңа көч үтәргә, буран баскан юлларымны, мин тапталам бер урында, югалып калган сабый кебек, белмим нидән башларга, елның ахырына җитеп. Янымда бүтән сизмим, җибәрдем ди күкемне марабызда. Декабрь хәтирә, янымда бүтән сизмим, җибәрдем ди күкемне марабызда. Бушлык әлек итте хисләр. Слайд артыннан слайд, арттырмыйча тизлекне, төгәл маршрут сайламыйча, нидер эзләп табар өчен, неон витриналар аша, синсез тик мин күнегәм, узам шәһәр үзәгеннән, кирәкмәгән хисләр белән көтәм язны, көтәм акылымнан шашып, элек көтә идем сине, сүзләреңә ышанып, кара Chevrolet Cruze, шәүлә кебек юл өстеннән, 2012 ел мин терелдем, үлгәннәрдән тирә-юньнән сораулар, тик мин җавап кайтармам, кемдер табар аларны, эзләп юллар арасында, кемдер белә ни булганын, һәм әйтмәс белгәнен, декабрьдә репит, синең тирән күзләрең, җыр язылып бетмәде, 100 мең чакрым җәяү, сине эзләп табар өчен, һәм югалтыр өчен, нигә дөрләп яна күперләр, утка салып күңелемне, кара зеро мин җиңелдем, финиш кичер мине. Янымда түгел син, җибәрдем үкенмим, үкенмәм. Декабрь хәтирә, янымда түгел син, җибәрдем үкенмим, үкенмәм. Янымда бүтән
Бу атна безгә менә шундый яңалыклар китерде. Инде сабуллашырга да вакыт җитте. Кемнәр әле универсиада уеннарын барып карарга өлгермәгән, барыгыз һәм күрегез. Бәлки мин дә ул якларда килеп чыгырмын һәм трибуналарда очрашырбыз. Әлегә сезнең белән булдым мин, диджей Вас. Пока. Минем сиңа да менә шундый сорауым бар. Син ник менә шушы мәсьәлә бәйтем инде. Шушы нәрсәләрдә, чүпрәкләрдә басып торасың, әйт әле, Айваз. Йомшак булсын өчен. Йомшак булсын өчен. Ник син катылыктан куркасыңмы? Әйе. Синең теге патша бике аякларым әллә? Миндә Аңладым. Тен Севкав ТВ Вася. Мин вообще карый алмыйм сиңа. Дура. Күздәге карый алмыйм. Син дишәргә, отып алырга бәл, дишәргә. Все. Так. Вот, Я не могу с ним работать. Вы откуда их набираете вот этих вообще? Вы где берете? Сколько стоите? 4 Алладан ләгә үзеңә. 5 бармак белән менә булай тирәм үзеңне.